Дәвам итәбез һәм инде киләсе конкурс безнең триатлон. Ягъни инде триатлон ике конкурстан торачак. Беренчесе разминка, димәк инде жюри әгъзалары сораулар бирәчәк безнең командаларга. Икенчесе инде текстовый юмор конкурсы биатлон дип атала. Башлыйбыз инде әлбәттә разминкадан. Беренче сорау жюри әгъзаларыннан кем бирә? Марсель Зарипов, алкышлар дуслар, беренче сорау. Раз, раз, раз. Все, эшли. Исәнмесез, командалар, алкышлар, дуслар, тагын бер тапкыр. Менә шундый сорау миндә, мәктәптә шторага җыйган акчалар кайда китә алар? Бик актуаль сорау, Марсель. Безнең залда заучлар да, директорлар да утыра. И аларга бик кызык булырдыр, кая китә шторага җыйган акчалар. Менә хәзер белербез инде. Карантин командасы, рәхим итеп. Кайда шторага җыелган акча китә? Син безнең укытучыларны гаепләмә, ям? Кирәк түгел! Кысылма! Кайда шторага җыелган акча китә? КВНга костюмга җыела ул. Ага. Ягъни шторадан костюмлар тегәләр болар. Аңлашылды, рәхмәт. Кайда шторага җыелган акча китә? Ну, бакчага бит нәрсәгәдер утырып кайтырга кирәк. Ну, аңладыгыз инде. Аңладым. Акчада утырып кайталар, ягъни инде. Шторага утырып кайталар. Шторага утырып, әйе. Тагын бармы җаваплар? Текә бурычлар командасы. Директорның машинаның бензинына. Вау. Сезнең директорыгыз залда түгелме алай болай? Повезло тогда. Тагын җаваплар бармы? Замба икенче гимназия, рәхим итеп. Директорның яңа телефонына. Бу егет тә 52 мәктәптә укый миңа калса, ярар, дуслар. Кара әле, директор булып китәсем килде әле, мәктәп директоры. Тагын җаваплар бармы, дуслар? Булмаса, юк. Рәхмәт, командалар. Алкышлар, дуслар. Киләсе сорау Рамиль Агдеев бирә. Исәнмесез. Исәнмесез. Җырны дәвам итегез. Юк. Юк. Юк, юк. Син просто уборщица. Яшь Салават менә шушындый ул, дуслар, ярар. Тагын бер тапкыр. Юк, юк. Тагын салкын чәй столовкада. Юк. Обана командасы. Юк, юк. Җырны җырлады Казанның атказанган җырчысы Рамил Агдеев. Алкышлыйбыз, дуслар! Рамил Фатхетдинов. Юк, юк. Гречкага бәя арттырма, юк. Битбокс? Юк, юк. Мыекларны кырмыйм мин, юк. Тра-та-ра-та-та-та-та-там. Пам-пам. Шуның белән бетте ахрысы җаваплар. Әй, һәрбер команда җавап бирде. Дәвам Дәвам итәбез. Әй, киләсе сорау, дуслар, кем инде? Фәридә Якупова, алкышлар, дуслар. Фәридә апа, сезне күрергә бик шатбыз һәм инде. Хәерле кич. КВНга барганда бик салкын иде. Менә яшьләр шапкасыз йөри. Шапкасыз йөрегәндә менә нәрсә була микән? Шапкасыз йөргәндә нәрсә була, әйме? Шапкасыз йөрсәгез нәрсә була, дуслар? Шундый сорау. Мин шапка белән йөрмим әле, нормально гына пока. Шапкасыз йөрәм әле пока. Сорау, Фәридә апа. Так. Да, шапка киеп йөрмәсәң, нәрсә була микән? Шапкасыз йөресәң, чәчең туры була. Кызлар аңлагандыр дип уйлыйбыз. Дәвам итәбез Зәп Лайф командасы. Шапкасыз йөрмәсәң, нәрсә була микән? Ну, әни! Ну, я же ради красоты! Чәч коела. Сорану да көтмәде бу егет, просто чәче коела просто. Чыкты да үзләренең уйлын, э, уйлары турында әйтеп чыкты безгә. Дәвам итәбез. Урамда салкын, кар яуды. Шапканы киеп йөрмәсәң, нәрсә була микән? Менә моның кебек буласыз. Обана! Әй! Рәхмәт бик зур. Шайтан таяклары, әйдәгез. Ярымы сорауны? Шапка белән йөрисеңме? Ярымы сорауны, апа? Шапка киеп йөрмәсәң, нәрсә була микән? Менә мондый хәлләр була, апа. Ул робот сыман, әй, җавап бирергә генә запрограммирован, ярар. Рәхмәт бик зур, шайтан таяклары булды бу. Э, киләсе тагын сораулар бармы? Әйдә, Илнур. Исәнмесез, э, менә шундый минем сорау. Ярымфиналга узар өчен э, сез нәрсәгә әзер? Ярымфиналга чыгар өчен нәрсәгә әзерсез? Менә хәр, Марши, давай. Давай, мыеклы кыз. Ярымфиналга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Мыекны кырам. Ну давай, супер актриса. Итак, ярымфиналга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Шотник. Шотник, шотник. Ну да. Ярым финалга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Бәлләхи әйтәм, диетага утырам. Э, әйдә, Райнур, мончы. Ярым э, финалга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Тагы да? Э, так, ярым э, финалга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Менә бу кызларга бик тиз сатып алачакмын. Кемдер утыра диетага, кемдер диетадан. Э, ярым финалга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Окей, Google. Ярым финалга керер өчен без нәрсәгә әзер? Так. Нет запроса, нет запроса, нет ответа. Нету ярым финала. Итак, э, побрил уже. Ярым финалга узар өчен сез нәрсәгә әзер? Я буду руки твои целовать. Син әзерме? Әзер. Бәләкәй Галустян, әйдә. Ярым финалга узар өчен син нәрсәгә әзер? Лучше руки целуй мои. Микрофон можно подправить. И ярым финалга узар өчен син нәрсәгә әзер? Рамил, киттек минем арттан. Свободная редактура. Свободный микрофон. Шуның белән тәмам дисәк тә була, әйеме, дуслар? Алкышлар, әлбәттә, безнең жюри әгъзаларыбызга шушындый сораулар өчен. Һәм инде разминка конкурсыннан э, кызганычка каршы ике команда китә, дуслар. Һәм инде жюри әгъзалары нинди командалар безне калдырып торачаклар? Ике команда 0,6 балл белән китәләр. Жюри председателе. Так, э, ике команда, әйме? Әйе, Рамил, ике команда. Сөйләштек жюри белән бергәләп. Китәләр Обана һәм Зяп Лайф. Рәхмәт. Обана һәм Зяп Лайф командалары бик зур рәхмәт. Инде сез 0,6 балл белән безне калдырасыз. Мондарак бассагыз да була, егетләр, кызлар. Киләсе конкурс биатлон. Һәм инде һәрбер команда ике э, текстлы шутка укыячак. Укыган кешеләр бер адым алга ясасагыз була. Һәм инде башлап җибәрәбез, дуслар, ике мәзәк Замба КВН командасы. Подъездда эскәмия куйсаң, анда точно ике яки өч әби үсәчәк. Без генә, чын татарлар, әбиләргә өч сәгать аңлатабыз, балет ул, сүгенү сүзе түгел. Рәхмәт, Замба командасы, дәвам итәбез, декабрьчылар. Чукынган каз баштан өскә, аска, аннары сул яктан уң якка чукый. Өч бармаклы малай боулинг уйнарга ярата. Дәвам итәбез Шайтан таяклары КВН командасы. Вертушка ясарга өйрәнгәч, Вилданның кушаматы Жан-Клод Вилдан булды. Безнең биатлонның спонсоры фитнес-клуб Печән вакыты. Печән вакыты. Әйдә тизрәк, яңгыр килә! Рәхмәт бик зур һәм инде дәвам итәбез карантин командасы. Дуслар, исәнмесез? Мыеклы әбиләр Мыеклы әбиләр мексиканецларга ошаган. Борын-борын заманда-заманда яшәгән-яшәгән ди-ди бер заика-заика. Э, бер команда безне калдырып китәргә тиеш. 0,7 э, балл белән. Нинди команда булыр микән ул, Рамил? Карантин командасы кызганычка каршы рәхмәт бик зур кызлар. Дәвам итәбез. Замба КВН командасы. Таза хоккеист шайбаны кәтлит дип уйлап, аны ашап куйды. Тагын берәүне укыйсыңмы? Акыллы балалар пожар вакытында үзләре чыгалар, ә укытучы укытучыларны чыгармыйлар. Молодец. Рәхмәт бик зур Замба КВН командасы. Дәвам итәбез, декабрьчылар. Чикуляның култык астында йөргән эте температура күрсәтә башлаган. Озын телле малай чупа-чупсны икеләтә тизрәк ашый. Һәм инде соңгы булып Шайтан таяклары КВН командасы. Данир Сабировның магазинда йөрәге тотып, Ай, үләм, үләм дигәч, барлык кеше бии башлады. Маңка малайны әтисе каеш белән түгел, ә називин белән куркыта. Нинди команда безне 0,8 балл белән калдырып китә микән? Замба. Замба. Рәхмәт бик зур егетләр. Һәм инде әйе, биатлон, триатлон конкурсының финалында бездә калды Текәбричлар һәм Шайтан таяклары КВН командасы. 52-ләр, әйдәгез сездән дә мәзәк. Рис белән корт яраткан кызны Гөбәдия диеп йөртәләр. Салават үзенең Салкын чәй җырын мәктәп ашханәсендә язган. Рәхмәт бик зур Хәмидов шайтан таяклары. Таза малай формасын тотар өчен глобус эчендә йоклый. Доллар күтәрелә, евро күтәрелә. Тик Магометның приорасы һаман төшә бара. Ашка лакированный Тукта, галошта тукта, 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 китте инде бу. Ну, дөрес эшли. А, дөрес эшләде. Э, штраф- Штрафной круг. Штрафной. Молодец. Әйдә тагын бер аш турында берне. Ашка лакированный галошта килгән әби свага карчык. Yeah. Свага карчык. Свэг карчык. Свэг, ну беләсең, теге яшьләр бит инде Рамил, әйе. Дәвам итәбез, әйдәгез. Авызыңны яп һәм аша дигәч, малай нишләргә белмичә депрессиягә төште. Тешсез әбиләр шашлыкка барырга яратмыйлар. Лада исемле кыз обслуживаниедә очсыз. Бу соңгы штрафной круг иде. Ай, шайтан таяклары җиңде. Рәхмәт бик зур командалар, әйдәгез алкышлар белән аларны сәламлибез, дуслар. Рәхмәт бик зур, кулис артына барсагыз да була.